Dostlar, biz Tümen Yaşları, bütün dünya Tatar Yaşları Forumuna ulaşıyoruz. Biz Oznakay yigitleri. Biz Pinsada. Min Мәскәү кызы. Амин Казаннан. Biz Әлмәттән. Мин Мәскәүдән. Мин Яшылыдан. Казань – один из главнейших центров притяжения для татар всего мира. Это гостеприимные и теплые в общении люди. Вкусная кухня, различные пироги, блюда, песни, танцы и татарский язык. Минем дусларым татарлар булмаса да Казанны бик яраталар. Һәм мин дә бик яратам. Казан ул минем өчен туган як. Һәр вакыт сагынып кайтам яраткан җирләремә. Казанда булды минем беренче мәхәббәт. Kozan ул минем киләчәгем. Çit ilde yaşasam da Kazan benim için elbette en yakın şehirlerden birisi. Çünkü ömrümün bir işi şu şehirde öttü. Hem Kazan benim kömürüme en yakın haticeler bilen kirip kaldı. Казан benim тормышым. Казан минем ватаным. Бүтін дөнья татар яшьләренең форумынан мин яңа танышуларны һәм яңа проектларны көтәм. Татар форумының әлбәттә без көтәбез. Татар яшьләребезгә bir яңа импульс бирсен диеп. Һәм икенчедән татар яшьләребез анда барып үзебезнең телебезнең матурлыгын сизергә, мәдәниятебезнең матурлыгын сизергә. Kazan'da köp Tatarlar var. Hem anda kızıklarında bararga. Akbar. Менә тиздән Казанда бөтен дөнья татар яшьләре форумы булачак. Бу форумны инде күптән көткән идек. Анда яңа очрашулар, яңа танышулар, яңа фикерләр белән бүлешербез дип уйлыйм. Һәм тагын бер тапкыр Казанны күрергә. Казан, biz yo'lga chiqdik.